Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Müslüman kardeşler, indi Allah Teala'nın rahmeti bilen bizning şulay bit Şaban ayları da kelip җитте һәм аның яртысы килеп җитә инде, Алла бирсә. Шагбан ayının яртысында безнең Бәраәт кичәсе дигән кичәбез бар. Бәраәт кичә, мөхтәрәм кардәшләр, шулай ук мөбарәк кичәләрнең берсе, дугалар кылып, гыйбадәт кылып үткәрә торган кич. Ләкин шулай да бүген сөйләшеп китәсе килгән сүз иде үзең белән көрәшү турында. Ягъни үзеңдә булган начар сыйфатлар белән, үзеңнең начар ягың белән, үзеңнең нәфесең белән дип әйтик, көрәшү турында. Нәфес дигән сүз ул, мөхтәрәм кардәшләр, татар телендә нәфес ул ничектер теге алчность дигән мәгънәдә килә. Бу нәфесле кеше диләр икән, димәк алчны кеше шулай. Яки нәфесле кеше дигәндә киңрәк мәгънә белән карасак, ул димәк дөньяны яратучы кеше. Дөньяны үзендә туплаучы кеше һәм булдырырга теләүче кеше. Шулай ук инде гарәп телендә карасак, нәфес дигән сүз бу кешенең җаны дип тә тәрҗемә ителә кайбер җирләрдә. Кайбер җирләрдә шулай бит кешенең шушы һава дибез инде, шулай бит страсти, аның шушы дөнья белән бәйләнгән бөтен хисләре дип әйтик. Менә шулай дип тә әйтергә була. Димәк, нәфес дигән сүз ул, мөхтәрәм кардәшләр, кешенең инстинктлары дип әйтсәң дә була. Кешенең дөньяга тартылуы. Шушы дөньяда ниндидер дөнья белән булган багланыш белән яшәү. Мәсәлән, кешенең нәрсәдер җыярга теләве, кешенең шушы дөньяны яратырга теләве. Шул ук вакытта, мәсәлән, кешенең ничектер шушы үзенең нәфесен канәгатьләндерергә теләве, инстинктларын канәгатьләндерергә теләве. Моңа күрә хатын-кызлар өчен була монда, ирләр дә шулай бит, һәрбарчасы моны нәфес белән бәйләргә була. Шул ук вакытта, мөхтәрәм кардәшләр, бу начар әйбер түгел үзе. Бу үзе начар әйбер түгел. Аллаһ Тәгалә безгә биргән икән бу сыйфатны, димәк аның яхшы яклары да бар. Мәсәлән, кеше әйбер җыярга ярата, акча җыярга ярата, мал җыярга ярата, шулай бит. Бу җыярга телекне юнәлдерергә була башка яхшы сыйфатка, мәсәлән, савап җыярга. Кеше нәфесләнеп савап җыярга мөмкин. Тырыша шулай бит. Ярыша савап җыярга мөмкин. Бу фантастика инде, әлбәттә, безнең кеше өчен шулай бит. Бездә андый тырыша савап җыйган кеше юк. Мәсәлән, акча җыя башласаң садака, 10 мең акча җыярга кирәк дип әйтсәң, монда шулай бит. Көтеп торалар, 10 мең җыелмас микән дип, бирәсе булмасын өчен, шулай бит инде. Бер кешедә мин биреп калыйм әле, аты 10 мең булса, бүтән биреп буйра алмам дип, кирәк булмас дип ярыша бирүче кеше булмый инде анда, шулай бит. Фантастика ул безнең кеше өчен. Әмма, мөхтәрәм кардәшләр, менә шушы кешенең ниндидер савап җыярга теләгүе аның нәфесен шунда юнәлдерергә мөмкин, шулай бит. Яхшы якка юнәлдерергә мөмкин. Менә шуңа күрә дә бер караганда бу әйберләр начар әйберләр түгел үзләре. Әмма әгәр дә син шушы нәфесеңне җиңеп, аны яхшы юлга җиксәң, дөрес юлга җиксәң. Без, мөселманнар, нәрсәнедер җимерергә тырышмыйбыз. Без булган әйберне яхшы әйбергә хезмәт иттерергә тырышабыз. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям шулай әйткән дә шулай. Мәсәлән, хаҗ гамәлләрен генә карагыз. Хаҗ гамәлләрендә мәҗүсиләр кылган әйберләр бар. Таваф мәсәлән, шулай бит. Әмма Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәллям әйткән, тавафны кылабыз, әмма киенеп кылабыз. Мәҗүсиләр аны кылган шәрә килеш. Әгәр дә ул Мәккәдән булмаса, ул кеше шәрә килеш кылырга тиеш булган. Ягъни Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям ниндидер начар әйберне дәресләгән дә шуны кулланган. Шуңа күрә дә бездә нәфесне без үтерергә димибез. Шулай бит. Бәлки аны яхшы берәр нәрсәгә хезмәт итәргә индибез. Мәсәлән, ярату сыйфаты шулай бит. Миннән бер кеше сорый шулай да. Бу дөньяда яратусыз яшәү, ул мәгънәсез яшәүме ул ди. Хатын-кыз инде ул. Шулай бит. Анда романтика инде, шулай кешенең бит яратасы килә бит инде хәзер. 70-кә җиткәч тә әбиләр бабайларыннан аерылышалар, теге романтика эзлиләр инде, ярату кирәк шулай бит. Мин сине гомер буе яратмадым ди, гомер буе колхоздашларым ди, хәзер миңа романтика кирәк ди. Шуңа күрә дә хәзерге вакытта күп кешеләрнең яратасы килә шулай бит инде. Яратып яшисе килә. Мәхәббәт диләр шулай бит. Ул да шулай ди. Бу дөньяда мәхәббәтсез
Яратмыйча яшәү бушка яшәү булды. Мәйтәм әйе. Мәхәббәтсез һәм яратмыйча яшәү ул бушка яшәү бу дөньяда мәйтәм мәгънәсез. Әмма Алланы яратмыйча. Шулай. Алланы яратмыйча, аның Расулен яратмыйча, мәгънәсез һәм буш яшәү. Ниндидер хатынны түгел, ниндидер ирне түгел шулай бит. Син үз хатыныңны яратмаска мөмкин. Үз иреңне яратмаска мөмкин. Ул әле аерылырга сәбәп дигән сүз түгел ул. Романтик эзләп. Әмма син Алланы яратмасаң, аның Расулен яратмасаң, менә бу мәгънәсез яшәү. Шуңа күрә дә мәхәббәт ул үзе начар әйбер түгел ул. Әмма әгәр дә дөрес юнәлдерелгән булса, дөрес затларны яратсаң, шулай бит. Менә шуның өчен дә мөхтәрәм кардәшләр, нәфесне дә шулай итеп юнәлдерергә була. Инде Аллаһ Таала Коръән-и Кәримдә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим, "Ваҗахиду филлаһи хакка җихадиһи". Аллаһ Таала юлында дөрес хакыйкый җихад белән җихад кылыгыз ди. Җихад дигәчтен, мөхтәрәм кардәшләр, күп кенә кеше инде сугыш дип аңлый шулай бит. Җихад дигән сүз. Әлбәттә, сугыш мәгънәсе дә бар. Җихад дигән сүзнең төп мәгънәсе шулай бит инде изге сугыш, священная война. Ләкин мөхтәрәм кардәшләр, сугышырга кирәк булмаса, ул сугышны уйлап чыгарырга кирәкми. Шулай бит. Әгәр сугышасы юк икән, шулай аны уйлап чыгарырга кирәкми. Теге урамда гопниклар гына шулай бит киләләр дә. Деньги есть, нет, а если найду, шулай бит. Сәбәп эзләр шулай бит инде. Сәбәп эзләр алар бәйләнергә. Теге күриш, нет, что спортсмен что ли? И все. Менә теге сәбәп эзләгән. Шуңа күрә хәзерге вакытта кайбер мөселманнар да сугышырга сәбәп эзләгән шикелле. Әлбәттә, теге җихад кылыгыз дигән сүз, ул сугышыгыз дигән сүз түгел. Аның бар шулай бит инде 4 аңлатмасы. Беренчесе, син үз үзең белән җихад кыласың. Үз үзең белән көрәшәсең. Менә иң авыры ул нәкъ үз үзең белән көрәшү. 5 вакыт намазны вакытында укып бару. Менә үзеңгә шундый максат куй, син көн сайын көрәшәсең син моның белән. Көн сайын 5 вакытны намазны үз вакытында укып баруга караганда каядыр үлеп калу җиңелрәк. Җиңелрәк кытыласың, шулай бит. Иртәнге намазга торасы булмый синең. 40 ел рәттән яки 50 ел рәттән иртәнге намазга торасың булмый. Монсы авыррак аның, мөхтәрәм кардәшләр. Яки Рамазан аенда ураза тотырга, һәр Рамазан аенда ылы яшькә карамастан, эшләүгә карамастан, тизелештә эшләүгә карамастан, башыңны кранда утыруга карамастан, булар авыррак, шулай бит инде. Садака бирү. Садака бирү бик авыр әйбер. Мәсәлән, закат бирүен я булмаса булган акчаңны атна сайын мәсәлән садака биреп бару, бу авыррак әйбер. Менә шуның өчен мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә син көн сайын үзең белән көрәшергә тиеш. Әлеге дә баягы урамга карыйсың шулай бит менә. Кызлар йөри, син көрәшәсең үзең белән, карамаска тырышасың шулай бит. Инде зина кылмау дигән әйбер, Аллага шөкер инде күп кенә егетләр, кызлар тыелып торалардыр дип уйлыйм. Әмма бу проблема бар әле мөселманнарда. Ләкин карау проблемасы бар бит әле ул, шулай бит. Карадың да күзеңне алырга кирәк. Бу бит үзең белән көрәш. Монда әлбәттә җиңелрәк сиңа, каядыр бер чүлгә барып утырасың да, дияләр арасына бернәрсә күренми сиңа, шулай бит. Бернәрсә юк сиңа, рәхәт утырасың. Восток дело тонкое дип. Монда көн сайын көрәшергә кирәк сиңа үзең белән. Көн сайын көрәшергә кирәк, карамаска тырышырга кирәк, шулай бит. Бу фитнә. Менә шуңа күрә дә булар бөтенесе дә үз үзең белән көрәш бара бу очракта. Һәм әйтәм бит, мөхтәрәм кардәшләр, бу бик авыр бу. Кай вакытта сүгенәсең килә, сүгенмичә калырга кирәк. Кызып китәсең, үзеңне суындырырга кирәк, шулай бит. Сугасы килә, сукмыча калырга кирәк. Шуңа күрә без бит үзебезне кулга тота алмау аркасында кайчагында без сакал үстермибез. Урамда түбәтәй киеп йөрмибез. Нишләп? Мөселманнарга тап төшерәсе килми. Белеп торабыз без үзебезнең сүгенгәнне, начар эшләр эшләгәнне. Шуңа күрә мин түбәтәйдән сакалдан начар эшләсәм, мөселманнар турында начар уйламасыннар дип, без аны үзебезгә мөселман образы бирмибез без. Мөселман сурәте бирмибез. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, үз үзең белән көрәш дигән нәрсә ул иң авыры һәм иң мөһиме бу очракта. Шайтан белән көрәш бар, шулай бит. Шайтан белән көрәшергә кирәк. Шайтан һәр вакыт безне кытырта. Һәр вакыт алдан, арттан килә. Аның белән көрәшәбез. Бер караганда, шайтан нәрсә инде ул? Шайтанны күрмибез дә без. Шайтан кайчагында аның тәэсире юк та кебек. Ләкин мөхтәрәм кардәшләр,
Коръән укырга утырсак, намазны башласак, нәрсә генә эшләсәк тә шулай бит. Без нәрсә дибез? Әгъүзу биллаһи минеш шәйтанир раҗим. Шайтаннан Аллаһы Тәгаләгә сыгынам дибез. Шайтаннан да зур дошман юк икән, мөхтәрәм кардәшләр. Һәр вакыт шулай дибез. Әгъүзу биллаһи минеш шәйтанир раҗим. Без бит әйтмибез анда. Әгъүзу биллаһи там дәүләттән дибез, хатыннан дибез, балалардан дибез шулай бит. Без иң беренче шайтаннан дибез. Димәк, ул безгә зур дошман. Аның белән көрәшергә кирәк шулай ул. Көрәшергә кирәк аның фитнәсеннән, аның алдавыннан, аның дөньяны бизәвеннән һәм башкасын. Өченче төрле көрәш, мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә инде ул кафирләр белән көрәш. Әмма кафирләр белән көрәш ул теге сугышып үтереп дигән сүз түгел. Безнең максат кешене үтерү түгел, аны кафирне үтерсәң ул тамухка керә. Шулай бит. Безнең максат кешене тамухка кертү түгел. Безнең максат кешене җәннәткә кертү. Җәннәт юлын күрсәтү. Шуңа күрә алар белән көрәш ул аларны дингә кертү. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең төп максаты булган кешеләрне юк итү түгел, ә кешеләрне дингә кертү. Мәсәлән, синең эшеңдә эшли ди мөселман булмаган кешеләр. Синең максат алар белән дошманлык түгел. Синең максат аларны юкка чыгару. Ничек итеп? Мөселман итеп. Мөселман итеп. Шулай бит. Мәсәлән, сиңа дивар ди, мәсәлән, стена. Сиңа кара стена ошамый ди. Ул бит стенаны җимерергә дигән сүз түгел, димәк яшелгә буя. Шулай бит инде. Яшелгә буядың, җиңелрәк тә, арзанрак та, бетте, аның кара төсе юк. Нәкъ шулай ук кешеләр белән дә. Ягъни аларны син мөселман ясыйсың. Дин турында сөйлисең, үзеңне мөселман итеп күрсәтәсең шулай бит. Һәм инде әлбәттә аларның начар тәэсиренә бирелмисең. Аларның начар тәэсиренә бирелмисең. Алар син чакыра икән начар эшкә, юк, бармыйм дисең. Алар син әйтә икән моны начар эшне эшләп, юк, эшләмим дисең. Менә бу көрәш, шулай. Һәм әлбәттә инде мунафиклар белән көрәш. Мунафиклар алар үзләрен мөселман дип күрсәтеп йөргән кешеләр. Мунафиклык була ике төрле. Мунафиклык иманда, мунафиклык гамәлдә. Мунафиклык иманда бу үзен мөселман дип йөри, әмма мөселман түгел. Мунафиклык гамәлдә кеше алдында намаз кыла, өендә укымый. Кеше алдында тақва, өендә тақва түгел. Менә шундый гамәлдә һәм иманда икесе төрле шундый әйбер бар мунафиклык. Менә моның белән көрәшергә кирәк. Иң беренче чиратта үзеңдә. Мунафиклыкның иң беренче билгесе намазны сыңа калдыру. Намазны сыңа калдыру. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, мунафиклар ди, мәсәлән, игенде намазын сыңа калдыралар. Инде кояш байыр алдыннан гына ди, шайтанның ике мөгез арасына кергәчне шайтан кояш ди, байыр алдыннан гына тиз-тиз генә укыйлар ди. Һәм аларның намазлары ул әтәч чүпләгән шикелле, җим чүпләгән шикелле, тиз генә. Хоп, хоп, хоп. Чөнки илгерми ул. Узак итеп укыса, илгерми. Укырга шулай, шуңа күрә тиз-тиз генә укып алырга кирәк. Тиз-тиз генә укып алырга кирәк шуңа күрә. Менә бу мунафиклыкның шулай бит бер гамәле. Иртәге намазларны укымау, ястү намазларын укымау һәм башкасы һәм башкасы. Менә син шушылар белән инде көрәшергә тиеш. Үзеңдә шулай бит инде һәм әлбәттә инде кардәшләреңдә син буларны мететергә тырышырга тиеш. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: "Әл-муҗахиду ман җахада нафсаху фи таатилләh." Чын муҗахид, ягъни җихад кылучы кеше, ул Аллаһы Тәгалә юлында итагать кылырга тырышкан кеше. Ягъни Аллаһы Тәгалә юлында аңа буйсынырга тырышкан кеше. Менә бу чын муҗахид. Аллаһ юлында. Әлеге дә баягы, мөхтәрәм кардәшләр, шул ук мылтык тотып көрәшү җиңелрәк белем алуга караганда. Белем алуга караганда мылтык тотып көрәшү җиңелрәк. Анда мылтык тотырга күп әйбер кирәкми. Шулай бит. Автомат Калашниковны күргәнгез бармы? О, бөтенесе әйтә. Әйтмәгез, кешегә күргәнем бар дип. Шулай. Автомат Калашниковны күргәнегез бармы? Битте. Магазин тагасың да ике режим, автомат, одиночка. Битте, бүтән әйбер юк аның. Кайсы якка теләсәң шул якка ата. Шулай бит. Аның бүтән бернинди авырлыгы юк. 5 ел укырга авыр. Атласына бер тапкыр мәчеткә йөрергә, Коръән укырга авыррак. Авыррак. Менә шуңа күрә бу авырлыкны күтәрә алмыйлар мөселманнар. Бу авырлыкны күтәрә алмыйлар. Я булмаса килеп ниндидер бер әбигә атна сайын продукты ташырга, ул авыррак.
килеп идәнне җыштырып чыгарырга, ул авыррак, мөхтәрәм кардәшләр. Аллаһы Тәгаләгә итагать кылу ул авыррак. Күп кеше сайлый җиңел юлны. Күп кеше җиңел юлны сайлый. Әмма бик әз кеше авыр юлны сайлый. Бу дөньяда дөрес итеп картайганчы иман белән туры юлда яшәүне шулай бит. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, Аллаһ юлында итагать кылу менә бу иң дөрес көрәшү ди. Үз-үзең белән көрәшү. Монда үз-үзең белән көрәшү бара итагать кылган вакытта. Шулай ук, мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, "Вал мухаҗиру ман хаҗара ва наха Аллаһу анху, ма наха Аллаһу анху." Мухаҗир ди, ул Аллаһы Тәгалә тыйган әйберләрдән ерак торучы кеше ди. Мухаҗир. Менә хиҗрәт турында укыганда Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, Мәккәдән Мәдинәгә күчү хиҗрәт бу бик зур гыйбадәт була. Ташлап бөтен иеңне, сине гынах белән, кафирләр белән, мөшрикләр белән бәйләгән бөтен әйбереңне ташлап Мәдинәгә китү ул зур гыйбадәт була. Шуңа күрә мөселманнар, анда күчкән мөселманнар, алар мухаҗирлар дигән аерым исем белән йөртеләләр. Бу уже титул дип атала инде, шулай. Дворянин дигән шикелле бу титул инде бу, мухаҗирлар. Моңа кызыгып күп кенә безнең мондагы кешеләрдә шулай бит хиҗрәт кыласлары килә башлый. Хиҗрәт кыласлары килә башлый. Берәр кая китәселәре килә башлый. Әмма чын хиҗрәт нәрсә дип Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә? Гынах кылмау ди. Әгәр гынах кылмасаң, син хиҗрәт савабын аласың. Моның өчен әллә кая китергә мәҗбүри түгел. Моның өчен син үзеңдә, үзең яшәгән илдә гынах кылмасаң, син мухаҗир. Гынах кыла торган урыннан ерак торасың. Каядыр гынах кылалар икән, син аннан ераграк торасың. Гынах кыла торган кеше бар икән, аннан ераграк торасың. Менә син мухаҗир буласың. Бу савапны эшләргә була, мөхтәрәм кардәшләр. Әмма әлбәттә бу савапны эшләү авыррак. Каядыр китүгә караганда ул авыррак. Әйбер җыеп китәсең. Дә шуның белән шул. Әле менә хәзер сәгать ничә? Сәгать 1 шулай бит инде. Беренче ярты. Әле сутка ярым элек мин Төркиядә идем. Сутка ярым. Сутка ярым эчендә, бер сутка эчендә әллә кая барып җитәргә була хәзерге заманда. Шулай. Ягъни берәр кая китәсең килсә, хиҗрәт кыласың килсә, җиңелрәк. Утырасың да самолетка, бик күп илләр белән безвизовый режим, чыгасың да китәсең. Әмма монда яшәгән җирдә гынахтан ерак туру авыррак. Монда бер сутка гына вакыт җитми шулай бит. Көн сайын сиңа ниндидер гынахтан ераклашырга кирәк. Көн сайын. Менә бу хиҗрәт авыррак, мөхтәрәм кардәшләр. Шуңа күрә дә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, чын хиҗрәт ди, ул менә шушы гынахлардан ерак тору ди. Менә без шулай итеп савап ала алабыз, шулай бит. Зур көрәш алып бара алабыз, әмма моның өчен үзеңнең хаталарыңны танырга һәм алар белән көрәшергә кирәк. Аллаһ Тәгалә әйтә Коръән-и Кәримдә, Бисмиллаһир-рахманир-рахим: "Ва нa'удзу биллаһи мин шурури анфусина ва мин сайyiati a'malina." Ва сайyiati a'malina. Аллаһ Тәгаләгә сыгынабыз үзебезнең нәфсебезнең начарлыгыннан ди, һәм гамәлләребезнең начарлыгыннан. Аллаһ Тәгаләдән саклау сорыйбыз үзебездән хәтта. Кешенең җаны, кешенең нәфесе шушы начарлыкка тартыла. Аллаһның ярдәме белән без аны җиңгә алабыз. Аллаһның ярдәме булмаса, җиңгә алмыйбыз, мөхтәрәм кардәшләр. Менә шусын да аңларга кирәк. Үзең белән көрәшкән вакытта иң беренче булып Аллаһ Тәгаләгә сыгынабыз, Аллаһ Тәгаләдән ярдәм сорыйбыз. Һәм инде аның юлы белән үзебез белән көрәшә алабыз. Менә күп кешеләр психологларга мөрәҗәгать итә, ниндидер секталарга кирип китә, я булмаса башка ниндидер шундый юллар эзли үзе белән көрәштә. Кемдер шөгыльләнә башлый сугыш белән, мәсәлән, единоборство шулай бит инде. Көрәш белән анда айкидо, анда карате, ниме, минде үземне теге кулда тотар өчен булды. Әмма бу үзен җиңгәргә аңа ярдәм итми. Шуңа күрә каратистлар ниләр бөтенесе дә элек шулай бит алар дини кеше булганнар. Дини кеше монахлар булганнар алар. Син дин белән үзеңне җиңгәч кенә, үзеңгә хуҗа булгач кына син сугыш аласың.
Егер де сен өз-өзіңе қожа болмасаң, сен группировщик боласың. Сен группировщик боласың. Мына бізде 78 жылы группировка барлыққа келді бе Татарстанда, Қазанда шулай. Анда кімдер болды бірінші кішілер? Алкашлар, наркомандар ма? Спортсменнар анда бірінші кішілер. Спортсменнар, боксерлар шулай. Каратистлар анда идеанда. Ең бірінші болып. Анда алкашлар dey ғой, наркомандар. Аллан кімге керек ол? Алкаш, наркоман шулай. Кімге керек ол? Анда керек сәлемет, кішілі егетлер һәм абзыйлар. Менә шуңа күрә дә син үз үзеңнең нәфсеңне җиңмичә, нәрсә беләндер спорт белән шөгыльләнеп итеп, шулай бит, син үзеңнең начарлыгын җиңә алмыйсың. Иллә мәгәр дин белән син үзеңне җиңсәң генә. Дин белән үзеңне тәрбияләсәң генә, аннан соң гына син инде туры юлга баса аласың. Менә шуның өчен, мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә менә шушы айлар, Рәҗәп тә, Шәгъбан да, Рамазан да, ул үз-үзебезне җиңгәр өчен булган айлар. Чөнки кешене җиңгә торган төп әйбер нәрсә? Кешене кулга ала торган ризык. Ризыгыңны чикләдеңме, син үз-үзеңне җиңдең дигән сүз. Ризыгыңны чикләргә кирәк. Шуңа күрә дә ике төп кагыйдә бар. Әгәр дә син үз-үзең белән көрәшәсең килсә, әзрәк йокла, әзрәк аша. Ике төп кагыйдә. Менә бу үз-үзең белән көрәштә иң мөхтәрәм кардәшләр ышанычлы әйбер. Шуларны эшли алсаң, син инде үз-үзеңне җиңүче буласың иншааллах. Бу әйберләрне безгә ярдәм итә эшләргә, мөхтәрәм кардәшләр, менә шушы айларыбызда булган уразалар да, гыйбадәтләр дә. Инде иншааллах рус телендә дә сөйләп китәрбез. Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы с вами говорим о борьбе с самим собой. О борьбе с самим собой. Борьба с самим собой заключается в том, чтобы бороться со своими пороками, с пагубной тяготью, скажем так, своей души к каким-то плохим вещам. А тяга-то есть. То есть мы тянемся к плохим вещам. Это у нас в природе. Это у нас в природе. Аллах Тааля это заложил в нас. Но также Он дал нам инструменты для управления нашим нафсом. И также Аллах Тааля указал пути и сказал о результате. Что вы видите, то и будет, так скажем. Прежде всего, чтобы бороться с самим собой, ты должен узнать, что является хорошо, а что является плохо. Многие не знают. Многие не знают, что хорошо, что плохо даже. Иногда спрашиваешь, это же делать нельзя? Он говорит, нет, можно. Это плохо. Например, в некоторых европейских странах педофилия не считается преступлением. Почему? Потому что они говорят, это любовь. Человек может любить все. В том числе и детей. Как можно запретить любовь? Правильно? Поэтому в некоторых странах это не является преступлением. Человек может заблудиться. Поэтому прежде всего, чтобы бороться с самим собой, ты должен знать элементарно, что хорошо, а что плохо. А кто должен сказать, что хорошо, что плохо? Тот, кто создал тебя. Потому что ты сам не можешь определить даже, что хорошо, а что плохо. Если ты сам начинаешь какие-то приоритеты расставлять, ты либо будешь защищать чьи-то интересы, либо ты будешь разрешать то, что запрещено. Поэтому Аллах Тааля установил, что хорошо, а что плохо. И эти вещи не меняются. Не меняются до судного дня. Все. Если что-то, зина, например, если это грех до судного дня. Или воровство, или так далее, и тому подобные вещи. Если вранье это грех, если гайбат это грех, все это является грехом до судного дня, это не меняется. Вот этой информацией мы прежде всего владеем, так скажем. Дорогие друзья, что такое нефс? Нефс – это твои страсти, то есть жить по страстям, делать, что хочешь. Делать, что хочешь, без указания Аллаха. Например, увидел женщину, познакомился, переспал. Все нормально. Да? Или, например, увидел вещь, взял, присвоил. Или, например, копить то, что тебе не нужно. Это тоже нефс. Это тоже связывает тебя с этой жизнью. Много есть, например. Тоже это от нефса.
Потому что ты ешь не потому, что хочешь наесться, а хочешь вкус ощутить еды. Это нефс. Ты по вкусу уже кушаешь, а не по потребностям своим. Вот то же самое в этой жизни. Тут показывал, мы как-то в Турции были на свадьбе, показывал ребятам свадебный стол в Турции. Стоит хлебушек, один кусочек, вода, айран, лимонад, все, свадебный стол. Все. Потом, естественно, выносят суп, такой белый, жижу, так скажем, да? Это суп не в нашем понятии, суп. Потом выносит, там мяса нет, естественно. Потом выносит второе, рис с мясом. Это по нашему понятию каша. Вы представляете, на свадьбе подавать кашу. Да? Потом выносит чай. Чай, он такой вот стаканчик у них. Такой. Бардак называется. Ну, настоящий бардак, короче. Такой, да? И пару кусочков сладостей. Все. Это свадебный стол. Дорогие друзья, мы обедаем лучше. Не то, что свадьбу празднуем, да, мы обедаем пошикарнее получается. А если у нас даже не свадьба, а просто маджлис какой-нибудь религиозный, столы ломятся, да, суп выносят, некуда поставить. Да? Вот это маджлис, понимаешь ли ты? Как говорится, там хазрята не видно за столом. Там, да, двух-трехэтажный там уже идет стол, везде там чего только нет, хазрята не видно. Тем более, если он сидит низко сидит, там уже бесполезно из еды кого-то увидеть. Но ты наедаешься. И там, и здесь ты наедаешься. Голодным из турецкой свадьбы ты не уйдешь. Правильно? Значится, человеку не так много надо на самом деле. Просто он ест, чтобы именно почувствовать вкус. Ради вот этого наслаждения, ляззет. Поэтому страсти – это как раз стремиться к наслаждению. И сейчас вот вся система бизнеса, обогащения направлена именно на это. Именно на вот этот вот ляззет человека, на наслаждение человека. И у него есть хорошая, прекрасная одежда. Ему говорят, нет, ты должен одеть более фирменную, более красивую. Ему говорят, ты можешь покушать вот здесь тарелочку супа. Нет, говорят, нет, ты должен зайти вот в тот ресторан, где все красиво. Где тебе там приносят еду. Там, естественно, там и цена будет такая. Здесь стоит 150 рублей покушать, да? А здесь стоит 1500 покушать. И ты уже идешь в 1500 покушать. И также делают машины, да? Ты едешь в машинах, там, чтобы всегда везде была кожа, дерево, там, алюминий там, и так далее, чтобы... Хотя ты как обделай эту машину, все равно она поедет. Она ездит все равно, альхамдулилля, нормально. Раньше люди и на лошадях ездили, и на тарантасках ездили. Я не говорю, что надо туда вернуться, но вот все это направлено на то, чтобы ты наслаждался этой жизнью. Наслаждался. И поэтому из-за этих причин сейчас люди меняют квартиры. Квартиры хорошие, нормальные, помещаются там все, но получше берут. Меняют машины, меняют жен, меняют мужей, да, и так далее. Именно из-за этих причин, потому что хочется больше и больше наслаждений в этом мире. И все направление человеческое, бизнес работает в этом направлении. Постоянно внушают, что он должен получить от этого мира эти наслаждения. А чтобы получить эти наслаждения, надо за это платить. И тут получается, что ты уже не можешь себе это позволить и начинаешь чувствовать себя бедным. И ищешь пути обогащения, причем не всегда халяльного обогащения. И опять ты погряз в грехах, в плохих вещах. То есть пагубность всего этого ты не ощущаешь, когда хочешь что-то вот насладиться жизнью. А все начинается именно с этого. Что ты хочешь наслаждаться, надо бороться вот со своим пороками, так скажем. Поэтому в религии у нас есть такие поклонения, которые очень тяжело совершать. И вообще поклонения, они нелегкие, любое поклонение.
Иногда говорят, вот мы хадж съездили, было очень сложно. Ну, естественно, сложно. 4 миллиона человек в одном месте. У нас в Казани 1,5 миллиона человек не могут уместиться, да? Пробки на дорогах, там, в почте очереди. Людей много, да, не хватает, то есть почты не хватает. Там в кассах у нас очереди, а там 4 миллиона человек, это только официально, в одном пятачке. Не по всему городу разбросаны, а в одном пятачке должны быть. Естественно, там плохо, естественно, там сложно. Плюс еще на 20% кислорода меньше, плюс еще жара. И ты думаешь, там, что комфортно там будет? Я, говорит, заплатил 200 тысяч, где мой комфорт? All inclusive. Почему Каба у меня в гостиницу не приносит? Да? Такого нет. Поэтому в исламе поклонения, они сложные. Чтобы бороться именно вот с этими наслаждениями, с этими со своими страстями. Намаз тоже сложный момент. Я не скажу, что намаз это очень легкий момент. Особенно в путешествии. Где ты будешь намаз читать? В мечети не всегда есть. Где ты будешь тахарат брать? Как ты будешь ноги мыть? Представляете, ноги мыть, например, где-то в кафе. Постоянный взгляд, там ногу поднял на раковину, да? Говорят же там, человек... Вот когда человек чувствует, что он состарился, есть разные мнения по этому поводу. Говорят, вот когда ты начинаешь ругать молодежь, ты состарился, да? Ну, есть такие там, да, афоризмы такие. А у нас в исламе, когда ты не можешь поднять ноги на раковину, значит, ты состарился уже. Это значит старость. Ты не можешь ноги мыть в раковине. А это как выглядит, вы понимаете? Это для нас уже привычно. Это как выглядит со стороны. Ты человек руки помыл, туда-сюда, и ноги там. Фу. Это сложно. Читать утренний намаз, читать ясту намаз иногда даже сложнее, чем утренний. Икинды намаз вовремя прочитать, не пропустить. Обеденный намаз тоже сложно рабочему человеку, работающему. Все это очень сложно. Но это как раз нужно для того, чтобы ты себя победил. Чтобы ты победил в себе тягость вот к этому, точнее, да, правильно, тягость к наслаждениям и делал то, что тебе иногда сложно, иногда то, что ты не любишь. Поэтому Аллах Та'аля в Коране говорит: «Вагаса ан такраху шай'ан ва хува хайру лякум». Иногда, говорит, вы не любите какие-то вещи, но это лучше для вас. Но это лучше для вас. «Вагаса ан тухиббу шай'ан ва хува шарру лякум». А вы любите некоторые вещи, но это плохо для вас. Но это плохо для вас. «Валлаху я'ляму ва антум ля та'лямун». Аллах знает, и вы не знаете. Действительно, когда ты вкушаешь очень много сладкого, это плохо. Хотя очень вкусно. Кто бы подумал, что от сладкого может быть плохо, это же очень вкусно. А кто бы мог подумать, что от лекарств может быть какая-то польза, они же очень горькие. Правильно? Вот поэтому иногда тоже так. Аллах Та'аля нам хочет, чтобы мы делали какие-то вещи трудные. Но все это для того, чтобы мы боролись с самим собой. И также Аль-Хасан говорил, рахимахуллах, в судный день легким будет расчет тех, кто спрашивал со своей души в этом мире, а тяжким будет расчет тех, кто не спрашивал со своей души ранее. Постоянно надо себя спрашивать, для чего ты живешь и что ты сделал. Именно ради Аллаха и перед Аллахом. И Пророк ﷺ также говорит, что рай окружен биль макарих, то есть неприятными вещами. А ад окружен хорошими, приятными вещами. Ад окружен. Почему? Привлекает тебя, правильно? Привлекает тебя вот эти хорошие вещи. Вот эта вся жизнь такая хорошая, да, разгульная, красивая, наслаждение там и так далее, и так далее. Это все привлекает тебя. А рай окружен, иногда неприятными, нелегкими вещами. Опять-таки тем же, возвращаясь к тому же намазу, да, актуальному нашему. Даже вот прийти на пятницу, это уже неприятно на самом деле. Неприятно сидеть целый час, слушать. Тяжело это на самом деле, да? Поэтому, когда я раньше ходил в мадресе, когда мы учились, я спал на пятничных, на проповедях. Засыпал. Вот приходил, четко, конечно, у меня Аллах-Шкар это все было, а перед началом засыпал, в конце как раз просыпался. Как будто это специально, да? Но это по молодости, конечно. Я знаю, что это очень сложно. Я понимаю.
Сейчас вот, к сожалению, спать не получается. Да. Но иногда на маджлисах я сплю. Ясин, когда читаешь, это есть такой режим, автопилот называется, да? Глаза закрываешь и ясин читаешь. Все думают, что ты их с ихласом читаешь ясин, а ты спишь просто. Да. Глаза закрыты. Да, все записывается, да. И таким образом, дорогие друзья, конечно же, вот эти все иногда нелюбимые вещи ты делаешь, но чтобы себя победить. И действительно, когда ты тренируешься, с тренировкой тут спортсмен понимает, да, очень тяжело. Но когда ты сталкиваешься уже в реальности с чем-то, что требует от тебя физической силы, ты понимаешь, что тебе это очень легко. Когда тебе надо что-то поднять, когда тебе надо где-то пробежать, например, иногда ты чувствуешь, что ты уже, иногда вот автобус уходит, бежишь, и все. Оказывается, ты все уже нет сил, потому что ты уже 5 лет не тренируешься, как говорится. Все, хочешь что-то поднять, уже все. Спина туда-сюда, потому что жир, он там, мышц нету, вроде бы там все нормально, а это жир, оказывается, не мускулы. Вот поэтому, дорогие друзья, естественно, когда ты тренируешься, это очень сложно. Вот вся эта жизнь – это тренировка. Вся эта жизнь – это тренировка. От рождения до смерти. Это борьба. Борьба именно с самим собой. И никто не сказал, что она будет легкой. Никто. Тренировка, борьба, то есть она не будет легкой. Но зато потом будет хорошо. Когда ты стоишь на пьедестале, тебе вручают ключи от BMW X6, медали, квартиры тебя вручают, да? Ну, олимпийцам, да? После победы. Это тоже, это наш ахирят. Победа – это наш ахирят. Где есть пьедестал. Кто-то будет на первом месте, кто-то на втором, кто-то на 85-м, а кто-то вообще не допустит на награждение, да? И так далее. Потому что он вообще не тренировался, не участвовал. Поэтому вот это и есть, дорогие друзья, наша жизнь в сравнении с ахиратом. Вот там как раз есть истинные наслаждения. А в этом мире ты борешься с самим собой. Также, дорогие друзья, Аллах Тааля в Коране говорит, бисмиллахи рахмани рахим, «Ва нафси ва ма савваха, фа альхамаха фуджураха ва тaqwaha». Аллах Тааля говорит, я, говорит, клянусь душой, которую Аллах создал. То есть душа, нефс, которую Аллах создал и придал ей форму. И также, говорит Аллах Тааля, я сделал ее тянущейся к плохому и к хорошему. Вот, душа может тянуться к хорошему и к плохому. Если человек скажет, что вот к хорошему он не тянется, врет. Тянется. Просто он не видит, не хочет, заблокировал эту дверь. Есть. И любого человека также можно совратить, каким бы он хорошим ни был. Просто он может заблокировать эту дверь, чтобы не тянуться туда. И кто, говорит, из них хороший? Хороший, говорит, тот, «Кад афляха ман заккаха, ва кад хаба ман дассаха». И спасся тот, кто очистил свою душу, а погиб тот, кто ее очернил. То есть делал какие-то плохие вещи. Очищение – это как раз борьба с самим собой. С этими наслаждениями, с этими страстями. Причем Аллах Тааля же нас не лишил полностью наслаждений. Аллах Тааля сказал в меру и по порядку. В меру и по порядку. Аллах Тааля не сказал же не ешьте, он сказал ешьте мало халяль. Он же не сказал откажитесь от женщин. Он сказал никах до 4 женщин. Только так. Не надо беспорядочно где-то сувать куда попало, да? Чтобы не принести там что-то и так далее. Вот это и есть, дорогие друзья, порядок. И когда мы соблюдаем этот порядок, не взирая на то, что иногда это сложно, мы очищаемся. Мы получаем свою награду, свою медаль, так скажем, в ахирате. Также, дорогие друзья, тот, кто, естественно, подчинил свою душу исламу, подчинил свою душу Аллаху, каково же его положение? Аллах Та'аля говорит, бисмиллахи рахмани рахим, وَمَا يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ. И поистине, тот, кто подчинился Аллаху и его посланнику, он с теми, кому Аллах Та'аля дал блага, благодетельствовал. Кто это? Ан-набиин.
Минан набиин — это пророки. Вассиддикин — это уровень сиддик, да, после пророков. Вашшухада — это шахиды. Вассалихин — это праведники. Вахасуна уляика рафика. И какая же, говорит, это хорошая компания. Вот это все. Это самая лучшая компания. Ты попадаешь вот в эту компанию. В этом мире иногда мы грешим, чтобы попасть в какую-то компанию. 15 человек курят у тебя, ты не куришь. Что надо делать? Курить надо, чтобы попасть в их компанию, правильно? Это же здорово, то каждые 15 минут они выходят, курят, разговаривают, смеются, анекдоты, а ты в стороне сидишь не в теме. Поэтому ты тоже берешь, куришь. Мы хотим попасть в компанию. Стремимся попасть в компанию. Но даже мы не хотим что-то делать, но надо. Пить не хотим, но она говорит, ты чё, давай, ты ему не мужик, что ли, да, там. Иногда заказывают на общак женщину, ты говоришь, давай уж, ну, чё там, ты не мужик, что ли, да, чё все там, а ты на стороне будешь смотреть и так далее. Ну, придется уж, да, держать марку, чтобы попасть в компанию. Аллах Тааля говорит, да, говорит, я, говорит, вам дам другую компанию. Другую компанию дам, которая состоит из пророков, из сиддик, из шахидов, из праведных и так далее. Вот в эту компанию, говорит, надо стараться попасть. А для этого надо подчиниться Аллаху и его посланнику. То есть победить свои страсти, победить свою душу в стремлении к плохому. А самый достигший высокого уровня — это тот, кто чей нафс полюбил поклонение. Как говорил пророк, не уверен из вас тот, пока, говорит, у вас ваши страсти не подчинятся шариату, то есть Аллаху, и тому, с чем я пришел. Что значит полюбить намаз, полюбить уразу, полюбить садака, полюбить хадж, полюбить халяль, полюбить именно халяльные вещи. И вот на днях у меня было такое, немножко такое, так скажем, понимание пришло. Человек, который берет, парень молодой, который берет замуж девушку без платка, он не любит Аллаха и его посланника. Он не любит Аллаха и его посланника, который берет девушку без платка. А тот, который разводит свою жену без платка, он тоже не любит Аллаха и его посланника. Понимаете? Молодой человек, который еще не женат, он должен взять женщину только в платке. А человек, который женат уже, он женился, и пытается со своей женой развестись, он тоже не любит Аллаха и его посланника. Был такой случай один. Однажды, расскажу этот случай очень интересный. Однажды к одному из праведников пришел его ученик домой. И видит, жена пилит этого учителя. Точнее, учителя нет еще. Он в горах собирает дрова. А спрашивает, где, говорит, учитель? А жена говорит, что, говорит, учитель? Да он не учитель, говорит, он вообще конченый человек, говорит. Какой он учитель, говорит? И обозвал его самыми плохими словами. Ученик в шоке. Как такого праведного человека можно обозвать еще жена, причем при чужом человеке, да? Кто он такой там? И все. Это он был в шоке. Пошел искать учителя, он в горах. Смотрит, идет учитель. Рядом идет лев, а на льве дрова. Лев вместо этого человека несет дрова. Вот увидел, говорит, как так, лев, говорит, у тебя вместо лошади несет дрова. Ну так, говорит, ладно. В следующий раз, эту из тучи забыли, в следующий раз приходит ученик, встречает уже тоже другая жена, но хорошая. Пришел, говорит, где, говорит, учитель? Этот, говорит, хороший человек, учитель, мудрый, очень праведный, очень добрый человек. Я, говорит, его очень люблю. Он сейчас, говорит, ушел в горы собирать дрова. Ученик идет искать опять учителя, видит, он несет дрова на себе уже. Сам таскает дрова. Он говорит, учитель, говорит, что такое? Говорит, в тот раз, говорит, лев тебе нес дрова, а сейчас ты сам несешь дрова. Говорит. Понимаешь, говорит, когда наши жены плохие и мы их терпим, Аллах Тааля дает нам милость и подчиняет тварей нам. Говорит. А когда, говорит, у тебя жена хорошая и уже бороться не с чем, тогда ты сам носишь, говорит, свои дрова. Уже, говорит, сложно. А понимаете, как повезло нашим татарам, 99% татарам, да? Как повезло нам, да? Какие блага у нас. Альхамдулилля. Вот. Поэтому
дорогие друзья, естественно, если мы побеждаем в себе вот эти трудные моменты в жизни, то, иншаллах, Аллах Тааля тоже открывает нам пути и дает нам очень хорошую компанию в этом мире и в ахирате. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.